Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыйбадуллина. Бүгінгі шығарылышта. Ил күләмендәге улы бәйрәм тиздән борынгы Идел буе Булгар дәүләтенең ислам динен рәсми рәвештә кабул итүе зурлап билгеләп үтеләчәк. Казанда Чечня Республикасы көннәре башланды. Тантана Татарстан һәм Чечня мәдәният министрының рәсми очрашуы белән ачылды. Балыкларның уылдык чәчү вакыты, аларны йәтмә белән күпләп тоту тыела. Татарстан башкаласында Төньяк Кавказ бизәкләре Казанда Чечня Республикасы көннәре башланды. Аны Татарстан һәм Чечня мәдәният министрларының рәсми очрашуы белән ачтылар. Республика халкы һәм кунаклары өчен чаралар 13 майга кадәр үткәрелә. Бүген Казан Кремле музей тыюлыгында 19 гасыр экспонатлары тәкъдим ителгән күргәзмә ачыла. Кичке сәгать 7-дә Камал театрында Бик Ватан сугышы елларында чечен халкының батырлыгына багышланган спектакль була. Халык сәнгатенең иң күркәм үрнәкләрен Чечняның танылган иҗат коллективлары тәкъдим итәчәк. Будем рады, если он. Борынгы Идел буе Булгар дәүләтенең ислам динен рәсми рәвештә кабул итүен зурлап бәйрәм итүгә бер атна вакыт калып бара. Болгар җаварларында истәлекле почта маркасын тәкъдим итәчәкләр, шулай ук Казандагы Җәмигъ мәчете төзелә торган урынга беренче таш салу күздә тотыла. Булар хакында Республика министрлар кабинетында узган киңәшмәдә хәбәр ителде. Идел буе Булгар дәүләтенең ислам динен кабул итүенең 1100 еллыгы темасы кинематография ярдәмендә мәңгеләштерелгән. Әлеге дата ил күләмендә билгеләп үтеләчәк. 1100 еллык дигәчтен, ул инде күбесенчә уйга киләдер инде мәчет төзүләр, аларга ремонт ясаулар, алар инде бәйрәм булгачтан бик кирәк. Менә без бит инде Болгар җирендә үзебезнең ак мәчетне дә яңартып куйдык халкыбызга һәм туристларга күрсәтергә дип. Аның буенча ярдәм итүләр, сорауларда каралар, Коръәннәрдә, чаралар үткәрүләр, конференцияларда. Шуңа күрә менә инде бүген Сахалиннан алып Калининградка хәтле һәрбер мәхәллә, һәрбер мөфтият үз чараларын үткәрә. Татарстанда яшәүчеләр бердәм дәүләт имтиханнары, шулай гомуми дәүләт имтиханнары турында тулырак мәгълүматны Россиянең мәгариф күзәтчелеге җитәкчесе Анзур Музаевтан белеп ала. Ул чыгарылыш сыйныф укучыларының, аларның ата-аналарының һәм укытучыларының иң актуаль сорауларына җавап бирә. Кайнар линия 19 майга билгеләнгән. Сорауларны электрон почта аша, шулай ук мәгариф һәм фән өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәтнең ВКонтакте социаль җилтәрендә кабул итәләр. Бик Ватан сугышы вакытында Идел буе оборона чикләрен төзүгә 80 ел. Шушы тарихи вакыйгага багышлап Казан Федераль университетының Көнчыгышны өйрәнү һәм халыкара мөнәсәбәтләр институтында төбәкара фәнни гамәли конференция узды. Ул Россия тарих җәмгыяте эгидасы белән үтте. Әлеге чара Идел буе тыл хезмәтчәннәренең батырлыкларын чагылдырды. 1941 елның октябреннән алып 1942 елның гыйнварына кадәр 3 ай дәвамында туңган җирдә саклану корылмалары төзелә. Татарстанда гына да бу эшләрдә 100 мең кеше, Чуашстанда 180 мең кеше катнашкан. Гомумән алганда Идел буе оборона чиген төзүгә 300 меңгә якын кеше җәлеп ителгән. Балаларга велосипедлар, Казанда яшәүчеләргә үзләренә кирәкмәгән велосипедларны тапшырырга тәкъдим итәләр. Аларны ремонтлап, матди ярдәмгә мохтаҗ гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга тапшыралар. Хәйрия акциясе 15 майга кадәр уза. Активистлар транспортның торышын бәяли, ремонт өчен онлайн акча җыюны игълан итә. Велосипедларны башкалабызның Әмәт бистәсендә Дача урамы 22-нче йорт адресы буенча кабул итәләр. Алдан язылу өчен телефон экранда күрсәтелгән. Велосипедларны балаларга 1 июньдә балаларны халыкара яклау көнендә тапшырырга җыйналар. Балык тоту өчен суга йәтмәләр батыру тыела. Күзәтчелек органнары сулыкларны контрольдә тота. Республикада 5 июньгә кадәр йәтмәләрдә балык тотарга ярамый. Моның өчен штраф каралган. Кагыйдәләрнең үтәлешен балыкларны саклау инспекторлары күзәтә. Рейдларның берсенә хәбәрчебездә чыкты.
Су агымы буенча Зөя ягына таба. Балыкчылык инспекциясы хезмәткәрләре экипажы төрле урыннарга бүленгән. Моторлы көймә Идел елгасы култыклары аша уза. Инспекторлар балыкчыны ерактан ук күреп алды. Бу ике ир-ат Идел буенда байтак балык тотарга өлгергәннәр. Үзләре инспекторларга елгага беренче тапкыр кармак белән тотарга чыктык дип ышандырырга тырышалар. Ә балык тотуны тыю турында ишетмәүләрен әйтәләр. Хәзер балыкчыларга 5000 сумга кадәр штраф түләргә туры килә. 25 апреля по 5 июня 25 апрельдән 5 июньгә кадәр балыкны Кырыяр буйларыннан бары тик кармак белән генә тоту рөхсәт ителә. Башка төрле җиһазлар кулланып көймәләрдә тоту тыела. Закон бузучыларга карата административ хокук бузу турында акт төзелә. Бу ир-ат үзе кармакка эләкте. Аны камышлыкта инспекторлар күрде. Здравствуйте. Инспектор охраны. Как вы у нас? Спрятались от нас, нет? Кармактан тыш башка җайланмалар белән дә балык тотучылар очрый. Тик браконьерларны тотуы кыен. Ятмәләрне суга караңгы вакытта батыралар. Таң атканчы тартып алалар. Тимердән ясалган башка төрле җайланмаларны да кулланалар. Называется торпеда. Ловить сетки. Вот, поймали сетку. Ятмәне берничә кеше тартып чыгарды. Тузакка дистәләгән балык эләккән. Хәзер аларның улдык чәчү вакыты. Посмотри, даже икра из нее уже вытекает. На икромет пошла. Инспекторлар бу юлы йөзләрчә метр ятмәне күтәрде. Тузактагы балыкларны кабат суга җибәрделәр, ә ятмәләрне юк итәләр. Көннәр җылыткач, гадәттә ятмәләр арта. Холодная весна, она еще не дает возможность рыбе подняться на нерест полноценно. Вода еще холодная. Салкын су балыкларга искә тулысынча күтәрелү мөмкинлеген бирмәй. Су әлегә салкын. Шуңа диятмәләрнең күп өлеше буш. Браконьерлар да моны белә. Әлегә ятмәләр күп түгел. Шулай да инспекторлар кизү тора. Балыклар улдык чәчә башлаганнан бирле инспекторлар ятмәләргә эләккән 800 тоннадан артык балыкны суга җибәргән. 60 браконьер административ җаваплылыкка тартылган, ә 7 кешегә карата җинаять эше кузгату өчен материалларны органнарга тапшырганнар. Азилә Батырханова, Фируза Насырова, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Быел республикадагы федераль трассаларда юл транспорт һәлакәтләре саны кимесә дә, юл фаҗигаләрендә һәлак булучылар арткан. Узган 4 айда җәяүлеләр юл хәрәкәте кагыйдәләрен 20 тапкырга күбрәк бозган. Көн саен 166 очрак теркәлгән. Тәүлекнең караңгы вакытында юлны тиешсез урыннардан аркылы чыгулар да арткан. Көн саен республикада юл шилтәрен төзекләндерү эшләре дә алып барыла. Тротуарлар, юл хәрәкәте билгеләре, яктырткычлар куела. Шулай да республикада транспорт хәрәкәте өчен куркыныч урыннар саны шактый әле. ЮХД хезмәткәрләре юлда йөрү кагыйдәләрен үтәүне даими контрольдә тоталар. Быел 5000-нән артык йөртүчегә штраф салынган, шуларның 120-сенә икенче тапкыр җәйге сезонда кагыйдәләрне төгәл үтәргә кирәк дип искәртәләр ЮХД дәрәсендә. Һәр чыгышта аншлаг. Казан циркында су, ут һәм яктылык ярдәмендә әзерләнгән уникаль шоу программа дәвам итә. Премьера уңышлы узды. Тамашаның кайбер мизгелләрен хәбәрчебездә күреп кайтты. Су, ут һәм яктылык стихияләренең сихри берләшүе шоуның һәр артистына җиңел бирелә. Сыгылмалы гимнастлар эстафетаны курку белмәс акробатларга тапшыра. Аларны хайваннар, иллюзионистлар, жонглерлар алыштыра. Программада су күренмәй, барысы да манежда бара. Вот где мы стоим, у нас 50 тонн воды. Сверху у нас около 8 тонн оборудования. Без баскан урында 50 тонна су, өстә 8 тонна чамасы җиһазлар. Цирк гөмбәзе мондагы махсус эффектны күрмәгәндер. Гигант фонтаннар манеж төбеннән агып чыга. Су стихиясе артистларны күмә, тамашачы сихр дөньясына чума. Каждый артист, он находится в топе своего жанра. И здесь представлено много жанров, которые и несут свою особую специфику. Цирк гөмбәзе якту төсләргә, тылсымлы музыкага, HD эффектына күмелә. Куркыныч та гаҗәеп моторда, һәр сикереш мөмкинлек эршигендә. Сложный трюк – это у нас зубник, когда я держу партнершу в зубах. Безнең хатаулы сикереш. Партнерны тотканда, ул бер аягында асылынып тора. Шиткә тайпылмас өчен тизлекне сакларга кирәк. Анатолий Соколның чынбарлык белән бергә хыял кушылган проекты Казан циркында бара. Билетлар кими. На сегодняшнее выступление еще есть билеты? Все билеты закончились. Вчера еще закончились. Киләсе шоу 14 майда. Фәрис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.
Республикада балалар рәсем ясы дигән традицион акция дәвам итә. Башлангыч сыйныфларның меңләгән яшь рәссамына конкурста катнашу өчен 4 тема тәкъдим ителде. Алар Россия халыкларының мәдәни мирасы елы, Татарстанда цифрлаштыру елы, имин юллар һәм мин үз ватанымның патриоты дигән темаларны сайлый. Сарман районыннан безнең репортаж. Сарман районы мәшһүр җырчы Илхам Шакировның туган ягы җырга моңга гына түгел, рәсем ясауга да сәләтле балаларга бай. Балалар сәнгать мәктәбе укучылары балалар рәсем ясый конкурсында берничә тапкыр катнашты. Быел да алар осталыкларын күрсәтте. Я нарисовала радугу, потому что это символ дружбы, счастья, и это означает то, что наша страна многонациональна. Күрше бүлмәдә батырлык дәресе бара. Нәниләр үз куллары белән Георгий тасмаларын әзерли. Бәйрәм көннәрендә аларны фронтовикларга, тыл ветераннарына бүләк итәләр. Без балаларга мастер-класс оештырдык. Анда инде алар георгиевский лентадан украшения ясадылар. Бик мавыгып, бик кызыксынып ясадылар аларны. Һәм ул украшенияларны без ветераннарыбызга бүләк итәргә җыенабыз. Сарман гимназиясының яшь рәссамнәре юл хәрәкәтенең яшь инспекторлары сыйныфында укучылар экспертлар советы хөкеменә куркынычсыз юллар темасына эшләр әзерли. Магистральләрдә үз-үзеңне тоту үрнәген күрсәтә. Халыкларның мәдәни мирасы да, цифрлаштыру елы да игътибардан читтә калмады. Рәсемемдә төшердем төрле персонажларны мультфильмнардан. Чөнки хәзерге вакытта машиналар бик күп һәм бәләкәй чактан ук ПДДны өйрәнергә кирәк дип уйлыйм. Һәр катнашучы чын рәссам буларак фикер йөртә. Үз хезмәтләрен нәрсәдән башларга кирәклеген белә. Нужно сначала придумать рисунок, потом нарисовать его карандашом, чтобы если что будет какая-то ошибка, можно было стереть. Балалар безнең бу конкурсларда бик теләп катнашалар, алар бик яраталар төрле конкурсларда катнашырга, бигрәк тә безнең илгә катнашкан конкурсларда катнашырга тырышалар. Балалар үзләр бу илне үз күзләре белән ничек күрәләр, шулай итеп рәсемгә төшерү күрсәтеп, безгә күрсәтәләр. То есть илне ничек күрәләр алар. Шулай итеп без аларның рәсемнәре аша илне күрә алабыз. Бигрәк тә балалар безнең бу конкурста ни өчен катнашалар, аларга кирәк бу үзләре өчен. Сарман районының иң яхшы рәсемнәре конкурсның республика этабына җибәрелә. Аны оештыручылар Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Мәгариф һәм фән министрлыгы, Бердәм Россия партиясының төбәк бүлеге, юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе җиңүчеләргә бүләкләр әзерли. Бүләкләү тантанасын Россия көне алдыннан үткәрергә ниятлиләр. Ләлә Зайнуллина, Дмитрий Второв, Александр Решоткин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Сарман районы. Урам Экстрим паркында студентлар отрядлары арасында 5-нче республика күләм бию бәйгесе узды. Толырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Әлеге бию бәйгесе беренче тапкыр 2017 елда уздырыла. Оештыручылары Казан дәүләт архитектура төзелеш университеты студентлар отряды. Бүтін Татарстаннан келген студентлар алар биюләр әзерләделәр инде. Чаллыдан да һәм быел бездә Ульяновскадан да килгәннәр. Шуңа күрә бездә дөрестән дә көчле. Бүген 5-нче тапкыр үткәрелә шул чара һәм юбилей кичкенә генә әйтергә була. 4 ел дәврендә Яшел Үзәннән Түбән Камадан студентлар отряды катнашкан. Без Казан дәүләт архитектура һәм төзелеш университетының штаб студенческих отрядов, студентлар отряды. Безнең командирлар бар, алар инде бер штаб кырына катнашмыйлар. Бәйге кеше, урта, зур яшьтәге катнашучылар арасында оештырылды. Сәхнәгә 2 көндәш менеп баса, музыка куела һәм чираттан биючеләр бии башлый. Бер кешегә 30 секунд бирелә. Нәтиҗәдә жюри әгъзалары яхшырак биегән катнашучыны сайлап алалар һәм ул икенче түгәрәктә башка кеше белән ярышачак. Җиңүчеләргә 1-нче, 2-нче һәм 3-нче урынлы грамоталар тапшырдылар. Динә Нәҗметдинова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.
Ничек яшейсің ветеран? Өлкен яштегі хезмәттәшін юбилейы белән Буа районы буенча ведомстводан тыш сак бүлеге начальнигы Вахип Калимуллин котлады. Элеккеге бүлекче хезмәткәре Галимҗан Баһаутдинов шушы көннәрдә 85 яшьлеген билгеләп үтте. Хезмәттәшләренең очрашуын хәбәрчебездә күзәтте. Галимҗан абый соңгы вакытта гармунын кулыннан төшерми дә диярдек. Таныш көйләр күңелен юата аның. Өлкән яшьтәге ир быел улын югалткан. Март айында 64 ел иңгә иң куеп гомер иткән хатыны бакыйлыкка күчкән. 3 бала тәрбияләп үстергәннәр алар. 58-дә гаилә кырдык. Урак эчендә как раз өйләнеп кайттым Кепәкендәс. Төнкәш авылыннан. Равия исемле Равия Нурулла бабай кызы. Менә шулай иттереп, аны белән тормыш кырып инде зур кызым туды 60 елда. 62-дә Рафаэл туды, аннан соң 67-дә кичкенә малай туды. Галимҗан абыйның бала чагы сугыштан соңгы елларга туры килә. Малай чактан көтә ул, басуга су ташый. Үсә төшкәч, Пермь урманнарында эшли, тракторчы булып та хезмәт куя. Гомеренең 10 елы эссе Төркмәнстанда уза. Буага кайткач, үз кеше белән йорт торгыза. Менә стенасын бирделәр, калган өчен шул малай Рафаэл дигән малаем белән бөтенесен үзем эшләдем. Тәрәзәсендә куйдык, чәчәген дә бөтенесен үзем ясадым, бөтен нәрсәне менә монда. Жат кеше кулы кермәгән. Стенасын гына өйдердек. Лаеклы ялга ведомстводан тыш сак бүлеге хезмәтендә каравылчы булып эшләп чыга ул. Бүгенге көндә безнең 28 ветераныбыз бар. Без инде аларга өлкәннәр көнне дә шуна үзебездән өлеш чыгарып бераз кичек пиштәнешләр бирәбез. Галимҗан Баһаутдинов өчен элеккеге җитәкчелек тарафыннан бирелгән зур игътибар шатлыклы вакыйга гына түгел, ялгызлыгын азга гына булса да онытып тору чарасы да. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Акыл тузмас кием, гыйлем кырмас кые ди халкыбыз. Гыйлем чыганагы китапларда тапшырубызны китап сәхифәсе белән дәвам итәбез. Исәнмесез, яңа китапларга күзәтүебезне дәвам итәбез. Казан утлары журналы әдәби кафеда кисә китабы форматында чыккан Фирдәвис Хужинның Суслангерлар китабын тәкъдим итте. Әлеге басма 2000 дәнә белән басылган. Дөньяга кыт очкыч афәте белән таралган Суслангер Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан 10нчы китап. Китап авторы Фирдәвис Хужин Алабуга районы Илмәт авылыннан, бүген дә туган төбәгендә яши. Фирдәвис абый үзе Алабугадан килә алмау сәбәпле мине вәкил итеп җибәрде. Безнең гаиләбез өчен, Фирдәвис абый өчен, барыбыз өчен дә бик зур вакыйга. Абый үзе килә алмаса да үзенең фикерләрен, үзенең теләкләрен, үзенең куанычын белдерде. Балаларча куанды, әлбәттә. Улы кеше булгач инде бигрәк тә, язучы кеше булгач, иҗат кешесе булгач бигрәк тә тагын нәрсә кирәк язучыга, аның китапларының басылуы һәм китапларын яратып укуы кирәк. Кичәдә күп кунаклар, әдәбият белгечләре, язучылар катнашты. Хәл бит инде сугыш бара. Сугышка турыдан-туры җибәрмичә әзерлек үткәрергә дип шушы Мари урманнарына алып барганнар, меңнәрчә кешене. Алар анда барганнарына соңыннан берничә көннән соң үкенә башлыйлар, ничек турыдан-туры сугышка җибәрмәләр икән дип гаризалар язалар, без сугышка китәргә телибез, ирек теләбез, чөнки бу лагерда яшәү һәм янәсе хәрби өйрәнүләр үтү ул сугышка караганда да дәһшәтлерәк һәм куркынычрак булган. Фирдәвис Хужин үзенең Суслангер әсәрендә лагерда булган авылдашлары исеменнән вакыйгаларны, андагы вәхшилекне укучыга җиткерә. Менә Фирдәвис Хужин гел шушы теманы алып барды да, дәвам итте һаманда. Аның кыска гына. Гадәттә бит инде без бер тема тапсак, бер вакыйга, аны зур итеп язарга яратабыз. Фирдәвис кыска әйтә, чөнки укучының вакытын кызгана белә ул. Суслангер бит Мәскәүләргә барган чакта без инде очрашуларга бик ешер идек, автобусларда барабыз һәм Суслангер юлын күреп калабыз. Никадәр кеше аны күргән, аның әле изе бар, һаманда поезд юлларының һәм кемдер шуңа алынмаган. Фирдәвис Хужин шуны җырып чыкты шушы әсәрне. Теләсә кайсы мизгелдә Мариил урманнары эчендә урнашкан Суслангер лагере турындагы кытышкыч дөреслек Бийек Ватан сугышы бетеп, бик күп еллар узгач кына ачыла. Сугыш елларында Суслангерда 10 мең кеше үлеме фаразланса да, чынлыкта күпме язмышларның сындырылуы әле дә куркыныч сер булып кала килә. Андагы кеше мәйетләрен дә аякларына сирәп чыгара торганнар иде. Менә дә ничек ди аш калган, исән калганын мин ди һаман да аңлый алмыйм ди.
Әди менә Мари хатына киләләр иде, шушы лагерь тирәсенә. Ризык белән киләләр иде. Аларны күп җибәрәләр иде. Шунда этләр булган инде. Менә аларны китермиләр иде. Алар да кай вакытта да шушы кыйма аша безгә кыталар иде, шушы ризыкларын диенде. Bir yıl elek Kazanlıkları jurnalı özünün kitapxanasından buldurgan idi. Kazanlıkları kitapxanasından degan seriyani biz endi Nabira apa bilan bugungi kundagi eng populär yozuvchilarning birisi Nabira apa bilan boshlab jiberdik. O'ylamagan kunim yo'q degan kitap bilan ham endi ul 2 hafta ichida sotilib bitgach 2000 tiraj biz endi bu seriyaning kerakligin ham endi chindan da o'quvchilarga qiziqli format bo'lganini angladik. Firdavs Xujin da bizning qiziqli asarlar ijod etib, ammo keyin qatlam o'quvchiga ismi belgili bo'lmagan kishilarning birisi. Uning mana shu Sustonger turundagi kitobi asarin bizning de tatar o'quvchilarini yetkazib keldi. Ham eng qizig'i shundan da bu tema bizning uchun adabiyot sevuvchilar uchun tansiq. Яңа китаплар белән танышу өчен көннән-көн мөмкинлекләр арта. Китап Клаб ресторанында язучы Ольга Иванованың 14-15 гасыр вакыйгаларын чагылдырган Бөек Урда китабы укучы хозурына чыкты. Китапта Туктамыш хан белән Аксак Тимернең бәрелеше, Алтын Урданың таркала башлау вакыйгалары бәян ителә. Тарихи басмада Туктамыш, Аксак Тимер, Җәләлетдин, Идегәй, Улуг Мөхәммәд, Мәхмүд кебек тарихи образларның язмышлары тасвирлана. Ольга Иванова, Нурсултан, Сөембикә, Гәүһәршат китапларыннан торган Казан ханбикәләр трилогиясе авторы. Иң авыры тарихи вакыйгаларны, шул мөхитне күз алдына китерү, тарихи образлар булып сөйләшергә, бөтен нечкәлекләре белән аларның киемнәрен тасвирларга, шәһәрләрне сурәтләргә кирәк булды. Укучы өчен ул кызыклы булып тоелгандыр. Тарихи вакыйгаларны мин җиңел тел белән сурәтләргә тырыштым, ди Ольга Иванова. Татарстан Фәннәр академиясе мөхбир әгъзасы Фаяз Хужин Ольга Иванованың китапларын укып, тарихи роман жанры белән кызыксына башлавын әйтте. Мин аның алдарак чыккан 3 китабын укып чыккан идем. Нурсултан, Сөембикә, Гәүһәршат, Казан ханлыгы чорындагы алар ханбикәләр. Шул тикле ошады ки, ул китаплар миңа. Аларга мин хәтта Фәнни Татарстан журналында рецензия бастырып чыгардым. Яхшы якларын күрсәтеп, бераз җитешмәгән якларын күрсәтеп, ә менә бу соңгы Бөек Урда дип атала торган китабы. Беренчедән ул калынрак, күләмлерәк, икенчедән шул тикле катлаулы чорга багышланган Алтын Урда чоры. Шул тикле яхшы белә тарихи чыганакларны өйрәнгән. Ольга Иванова хәзерге вакытта 5-нче романын иҗат итә. Чираттагысы 14-нче гасырда Алтын Урда чорында яшәгән төрки татар әдибе Сәйф Сарайга багышлана. Әлеге әсәрне татар телендә язу ул әлбәттә мөмкин түгел, чөнки автор безнең рус телле шәхес. Чит телгә, инглиз теленә тәрҗемә итсәк һәм аны дөньяга танытсак, ул әлбәттә бик яхшы булыр иде. Китап безнең иң зур хәзинәбез. Шушы байлыктан мәхрүм калмыйк. Исән, имин булыйк. Шығарылышыбыз азағында спорт өлкәсендәге казанышларыбыз турында. Казанның зенит волейболчылары 6 команда катнашындагы финалда бронза медаль яулады. Алексей Вербов шәкертләре Санкт-Петербургның зенит командасын отты. Сезонның төп матчында Мәскәүнең Динамо һәм Новосибирскиның Локомотив уенчылары очрашты. Динамо 2нче ел рәттән кубокка ия булды. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.